Нәҗип Җиһанов исемендәге Мирас 9-нчы татар музыкасы фестивале ачыла. Концертлар Салих Сәйдәшев исемендәге зур зал сәхнәсендә уза. Быелгы фестивальдә кемнәр катнаша? Бу турыда алдагы язмада. Республикабызның зур концертлар залында Нәҗип Җиһанов исемендәге 9-нчы Мирас татар музыкасы фестивале кысаларында берничә чара уза. Фестиваль уникаль. Бик күп кенә проектлар арасында Мирас татар музыкасының бердән-бер фестивале булып тора. Оештыручылар билгеләп үткәнчә, хәзерге вакытта яхшы таныш булган әсәрләргә без яңа күзлектән карарга тиешбез. Юкка гына фестиваль Мирас дип аталмый. Ул барлык буын композиторларны, нигез салучылардан алып, хәзерге яшьләргә кадәр үз иченә җәлеп итә. Все ваши вопросы, они как раз показывают, насколько много функций ожидается от этого фестиваля. Сезнең Мираска, яшьләргә ярдәм итүгә һәм премьераларга бәйле барлык сорауларыгыз фестивальнең күп төрле бурычлары турында сөйли. Фестиваль камилләшер, форматлар үзгәрер дип өметләнәбез. Фестиваль 2015 елда Татарстан Республикасы Дәүләт Академиясының симфоник оркестры сәнгать җитәкчесе һәм баш дирижеры Александр Сладковский тарафыннан оештырыла. Фәнни иҗади җитәкчесе профессор, Казан консерваториясе ректоры Вадим Дулаталеев. Тамашачыларны быел 7, 10 һәм 14 февральдә көтеп калалар. Фестиваль татар музыкасы сәяхәте концерты белән ачылып китә. Танылган композиторлар классикларның иң яхшы әсәрләре яңгырayacak. Александр Ключеров, Борис Трубин, шулай ук замандаш композиторлар Рәшит Калимуллин, Резда Ахиярова, яшьләрдән Эльмир Низамов әсәрләрен ишетеп була. Традицион рәвештә фестивальнең афишасында бары тик премьера концерты да урын алган. Биредә яңа буын композиторларының музыкасы белән танышып була. Ә кайберләре фестиваль өчен махсус язылган. Мәсәлән, Миләүшә Хайруллинаның «Каллиграф» симфоник әсәре. Мирас фестивалендә яңгырау яшь композиторлар өчен бу беренчедән зур җаваплылык һәм зур мөмкинчелек тә. Александр Витальевич Сладковский менә шундый тәкъдим, шундый мөмкинчелек миңа биргән өчен мин бик рәхмәтле һәм Вадим Робертович Дулаталеев шундый зур фестивальне ясау өчен, җиткерү өчен без әлбәттә бөтенебез бик рәхмәтле. Багышлау концертын лаеклы тәмамлау дип атарга мөмкин. Кичә 2 композитор юбиляр Фәрит Еруллин һәм Шамил Шәрифуллинга багышлана. Тамашачылар Еруллинның Шүрәле балетынан өзекләр һәм Шәрифуллинның Җыен оркестр өчен концертын ишетәчәк. Главный фестиваль татарской музыки, ну вот как я его вижу, и с большим количеством функций. Бу татар музыкасының төп фестиваль булырга тиеш. Бу фестивальне география буенча гына түгел, социология күзлегеннән дә карарга кирәк. Яшьләр, өлкәннәр, республикабызда, Россиядә, чит илләрдә музыка яратучылар, булар барысы да төрле тыңлаучыларны кылачласын иде. Ничек үсәчәген әйтүе кыен, төрле стратегия булырга мөмкин. Максатлар куелачак һәм мин ышанам, алар хәл ителәчәк. Фестивальдә Лада Лабзина, Сөмбәл Кыямова, Айрат Ганиев, дирижер Василий Валитов, Ринат Халитов катнашачак. Кадрия Мирсиапова, Алия Галиуллина, Эльза Ахмәджанова, Татарстан яңалыклары.